Эх, син яшьлек, бик якында идең. Дәртле иде күңел, йөрәк тә. Суга төшеп, уттан чыга идек, кыю үткен идек кирәктә. Дус итмәдек йоклап йөргәннәрне, гамьсезләрне, күңеле саранны. Якалады тормыш, тик өйрәтте аерырга чыннан ялганны. Сайламадык юлның җиңелләрен, янда тугры дуслар булганда, авыл көен өзелеп җырлый идек, сагышлардан күңел тулганда. Яхшылыкны салып таптамадык, яманнарга сәлам бирмәдек, уңышларны авырлыклар аша яулап алырга да өйрәндек. Эх, син яшьлек! Әтиләрдәй кырыс, әниләрдән назлы булдың син. Өлгермәдек борылып карарга да, кай арада гына уздың син. Үпкәләмә, яшьлек, без хаман шул бит. Шул ук йөрәк әле бүген дә, шул ук хисләр, шул ук ак өметләр яши әле безнең күңелдә. Көчебез дә бар бит, Дәртебез дә кирәк булса әгәр яшьнәргә. Үзең өйрәттең бит гомер буе, пыскып түгел, янып яшәргә. Алсинә Салахова.